Хәерле көн, хөрмәтле китап укучылар! Без сезне бүген Казан утлары журналы белән таныштырып узабыз. Казан утлары әдәби нәфис, иҗтимагый-сәяси журнал. 1922 елның маеннан бирле айга бер мәртәбә чыгып килә. Баш мөхәррире бүгенге көндә Рөстәм Госман улы Галиуллин. Апрель, Тукай ае, апрель, шигърият ае. Һәм шуңа күрә дә Казан утларының дүртенче саны Тукай рухы белән сугарылган. Беренче битен ачып җибәрүгә үк Тукай нәселе киләчәккә бара дигән шигырьләр җыентыгы белән башланып китә. Әлеге җыентыкта Рәүл Фәйзуллин, Разил Вәлиев, Рәдиф Гаташ, Ринат Харис, Гөлүсә Батталова кебек шагыйрьләрнең Габдулла Тукайга багышлап язылган шигырьләре басылып чыккан. Шулай ук инде Габдулла Тукайның 135 еллыгына Тукай юбилеена кыйммәтле бүләк дигән китап күзәтүе дә бирелә. Һәм инде сөекле шагыйребез Габдулла Тукай тууына 135 елга багышлап Әзербәйҗан милли гыйлемнәр академиясе Габдулла Тукай һәм Әзербәйҗан дигән китап бастырып чыгарган. Әлеге китап рус һәм әзербәйҗан телләрендә. Ул Габдулла Тукайның Әзербәйҗан вакытлы матбугаты, әдәбияте, аерым шәхесләр белән мөнәсәбәтләре, шулай ук Тукай әсәрләренең һәм мирасының тугандаш илдә ничек өйрәнелүе, аның саклану мәсьәләләре дә күтәрелә. Габдулла Тукай сүзләре белән әйтсәк, Безнең милләт үлгәнме, әллә йоклаган гынамы дигән бу мәкаләсе бүген көндә дә актуаль булып кала. Һәм инде Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллинның Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары Марат Әхмәтов белән татар телен үстерү, аны саклау мәсьәләләре буенча алып барган мәкаләсе урын алган. Шулай ук Казан утлары журналының битләрендә безнең Габдулла Тукай исемендәге премиягә кандидатлар Ләбиб Лерон һәм Факил Сафинга багышлап язылган мәкаләләр дә урын алган. Ә инде Казан утлары журналының әдәби әсәрләргә күчсәк, монда язучы, күренекле язучы, драматург Рәдиф Сәгъдинең Алло, кем әле бу дигән романы басылып чыккан. Яз, безнең әдәбият галиме, язучы Фаат Галимуллинның Сары каеш билләрдә дигән автобиографик бәяны да шушы Казан утлары журналында урын алган. Шулай ук балалар өчен шигырь үзенең шигырьләрен Йолдыз Шәрапова бастырып чыгара безнең шагыйрәбез. Һәм инде Йолдыз Шәрапованың портретын менә шушы Казан утларының соңгы битләрендә дә күрергә мөмкин. Казан утлары журналы, әйткәнемчә, әдәби нәфис, иҗтимагый, сәяси журнал һәм бу журналны сезгә укырга тәкъдим итәм. Рәхим итеп укыгыз.